24-26 апрельдә 4нче Бөтендөнья татар хатын-кызлары форумы узды. Мәгариф һәм фән министрлыгы бинасында мәгариф системасында милли тәрбия секциясе булды. Милли тәрбия бирү дигәндә без укучыларда, бүгенге көн укучыларны шәхес буларак тәрбияләү, аларга аларда социаль мәдәни компетенция булдыру турында сүз алып барабыз. Социаль мәдәни компетенция булдыру ул, димәк, укучыларны үз милләтенең, үз мәдәниятенең үзенчәлекләрен белеп белү һәм аларны үзләштерүгә кайтып кала. Шуңа күрә гомуми белем бирү мәктәбендә татар телен укытканда без укучыларның яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып, аларның ихтыяҗларын исәпкә алып һәм аларның яшь үзенчәлекләренә туры килгән төрле-төрле чаралар үткәрергә тиешбез. Моның өчен укытучы татар теле дәресләрендә, татар теле дәресләреннән тыш төрле кызыклы конкурслар, бәйгеләр, викториналар яки төрле очрашулар үткәрсә, димәк, без укучыларыбызны татар мәдәниятенә якынайта алабыз һәм аларны рухи яктан баетабыз. Мәгариф һәм фән министрлыгында кайнар сәламлим һәм эшегездә, шушы форумда, фәнни чыгышларыгызда уңышлар телим. Әлеге утырышта барыбызны да берләштерә торган мәсьәлә туган телебезне, туган телебезне саклау, камилләштерү һәм шул нигездә укучы балаларга милли тәрбия бирү бүген гаять мөһим һәм көн үзәгендә тора торган мәсьәләләрнең берсе. Җир шарының төрле төбәкләрендә сибелеп яшәүче татарлар өчен туган тел, милләтебезне рухи яктан берләштерүче зур көч һәм нәкъ шушы көч бүген безне шушы залда туплады да. Төрле илләрдә, төрле төбәкләрдә сибелеп яшәүче татар халкын берләштерә торган мондый чаралар үткәрү зарурлыгы бәхәссез. Һәм шөкер, соңгы дистә елларда Татарстан хөкүмәте тарафыннан төрле юнәлешләрдә хезмәт итүче милләттәшләребез өчен мондый очрашулар мөмкинлеге тудырыла бара. Шул сәбәпле ана телен һәм әдәбиятын өйрәнүче укытучыларның эше, әлбәттә, гадәти дәрес бирү булып кына калмый. Ул баланың рухын, җанын камилләштерү юлында һәрдаим эшләгәндә генә билгеле бер нәтиҗәләргә ирешергә мөмкин. Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы бинасында милли мәдәни мирасны саклап калу һәм үстерү секциясе эшләде. Мин Гүлдән Ураллы. Исәнмесез, туганнар, кан кардәшләр. Мин Истанбулдагы Идел Урал Kültür, Мәдәният һәм Ярдәмләшү җәмгыятенең җитәкчесе булып килдем. Бу üçüncü мәртәбә катнашам форумга. Бу секцияда шундый әйбәт милли мирасны саклар, сакларга безнең беренче урында турысы булырга тиеш мирасны сакларга ата-бабалардан килгән бу зур мирас безнең өчен байлык. Бу байлыкны, бу мирасны киләсе буыннарга, балаларыбызга, киләсе бөтен буыннарга өйрәтергә тиешбез. Аны алып, үз баскычларга куеп, аларга өйрәтергә тиешбез. Аның өчен бу секцияга катнашырга теләгем бар иде, килдем. Министрлыгы тарафыннан булдырылган грантлар системасы бу өлкәдә әлбәттә безнең шактый күп регионнарыбыз бик актив эшли, ләкин әлеге грантларны бирү һәм әлеге грантларның эчтәлегенә эксперт бәясе бирүдә мин шулай ел саен катнашам. Һәм инде бер кадәр менә безне борчыган мәсьәләләрнең берсе ул, әлбәттә, күбрәк игътибарны без фестивальләргә бирәбез. Ниндидер без аңлап бетермәгән ниндидер остаханәләр дибез. Һәм шул ук вакытта безнең бер кадәр эшебезне пошыра дип әйтмик инде, безне бер кадәр пошаманга сала. Ул һаман да бер регионнарның остарып китүләре, калганнар белмиләр дигән сүз. Шуңа күрә, әгәр дә сез кызыксынасыз икән, без инде менә әле генә беренче этапны дип әйтик инде үттек. 2017 елда бирелергә тиешле грантларга бәйле үзегезнең фикерләрегезне туплыйсыгыз килсә, Мәдәният министрлыгының сайтында гранты дигән кнопканы, вертикаль кнопка, навигацияда түгел, ә вертикальдә, шунда гранты дигәнне ачып карасагыз, сез инде аның заявка формалары ничек икәнлеген, ничек катнашырга мөмкин, аның димәк нигезләмәсен, татарча әйткәндә инде положениесен күрәсез һәм инде өйрәнә аласыз. Шуңа күрә бу нисбәттән мин инде тагын бер кат әлеге секция утырышында безнең гадәттә 99% әлеге грантларның ханымнар яза, ханымнар оештырып чыга. Сез шулай ук менә безнең Россия Федерациясе төбәкләрендә эшли торган оешмаларда булсагыз, сезнең һәрберегезнең катнашырга анда хокукы бар. Ләкин катнашырга хокук дигән белән бергә заявканы җибәрдем дә һәм шуның белән оттым дигән сүз түгел, ул конкурс нигезендә алып барыла. Ул гына да түгел, конкурс нигезендә без зур гына утырышлар үткәрәбез, кемгә ничек бирәбез дигәнгә, һәм инде аның шул ук вакытта отчетлары шулай ук төрле-төрле-төрле-төрле, аның беркадәр акчасы гына түгел, ул акчаны ниндидер зур бер чарага һәм аның инде ул чара турында хисапны да дөрес итеп тота белергә кирәк. Аның менә шушындый биштәлеге бар. Инде киләбез икән, мин бүген махсус сезгә инде менә алып килдем. Татарстан Республикасы традицион мәдәният үзәге татар телендә бердәнбер журнал чыгара. Ул инде заманында Тукайлар бик нык хыялланган журналның берсе. Ул татар фольклоры, халык иҗатына бәйле журнал. Россия Федерациясендә шулай ук язылырга мөмкин. Ул, әлбәттә, чит илләргә безнең индексыбыз юк. Ничек кенә булмасын, димәк, 71,99%. Әгәр дә теләгегез булса, июнь аенда яңадан подписной кампания дип әйтик инде, татарча без инде шулай дип әйтәбез. Яңадан димәктер, язылу мөмкинлеге башлана. Теләгегез булса, шулай журналга языла аласыз. Без рәхәтләнеп чит регионнарда яшәүче татарларның иҗатына, фольклорына, тарихына, мәдәни тарихына бәйле кызыклы гына мәгълүматларны без монда бастырабыз, бастырабыз гына түгел. Димәк, төрле конференция, ягъни фестивальләр кысасында ниндидер эзләнүләр шулай алып барабыз. Казан милли мәдәният үзәгендә татар халкының тәрбия системасында кулланышта булган яңа проектлар секциясе эшләнде. Мин Галиева Эльвира Сәйлүн кызы, үзебезнең Татарстанның Азнакай муниципаль районының Ак калфак җитәкчесе булам һәм район советында оештыру бүлеге җитәкчесе булып эшлим. Без бүген 4-нче Бөтендөнья татар хатын-кызлар форумына җыелдык һәм 3-нче секциядә эш алып барабыз. Монда безнең җитәкчеләр җыелган. Бу секциядә эшне үзебезнең проектлар, район җирлекләрендә, регионнарда булган проектлар белән таныштырабыз һәм бөтен татар булган регионнарга һәм чит илләренә, районнарга таралсын дип бергә бердәмлектә эшләргә дип шушы проектларда тәкъдимнәребезне әйтеп узабыз. Өченче секцияда безнең хатын-кызлар оешмасының җитәкчеләре җыелды һәм монда без хатын-кызлар оешмалары эшли торган яңа проектлар буенча сүз алып барабыз. Аның беренчесе билгеле татар кызы, икенчесе Азнакайда үтәсәк безнең Чатыртау фольклор җыены һәм инде башка бик күп проектлар, һәрберсен мин бүген санап китмим, ләкин бик күп проектларны бүген монда карыйбыз. Моның максаты безнең киләчәктә хатын-кызларыбызның оешмаларының нинди юнәлештә эш алып баручанлыкларын билгеләү өчен кирәк, аңлатып, төшендереп җибәрү һәм шул нигездә эшләү. Хәерле көн, Кадрия Рәисовна, хәерле көн, хөрмәтле форум делегатлары. Кыскача гына Зәй турында әйтеп китәм әле. Зәй ул республикабызга мәдәният сәнгатькә күп талантлар биргән бәрәкәтле як. Күренекле шәхесләребез арасында язучы Рабит Батулла, Аяз Гыйләҗев, Гурий Таврин, Хәйдәр Гыйнетдин, шагыйрьләр Мөдәррис Әгъләмов, Разим Вәлиуллин, филология фәннәре докторы академик Хатип Миңнегулов, физика-математика фәннәре кандидаты профессор Гамир Мөбәрәкҗанов, тарих фәннәре докторы Искәндәр Гыйләҗев, композитор Геннадий Максимов, Россиянең атказанган артисты Наил Дунаев, Олимпия чемпионы Федор Симашов һәм башкалар. Без зәйлеләр алар белән чиксез горурланабыз. Районыбызда 27 милләт халкы дуслыгы яши. Аларның барсына да йола-гадәтләр, бәйрәмнәрне яңартырга, сәнгать белән шөгыльләнергә мөмкинлекләр бар. Гомумән, Зәйдә милли традицияләрне, гореф-гадәтләр, ата-бабаларыбызның мирасын яңарту, саклау юнәлешендә максатчан эш алып барыла. Ашыт җыены, каз өмәсе, орчык өмәсе, сепарат айырту йоласы, алмагач чәчәк атканда бәйрәмнәре үзеннән-үзе елдан-ел күбрәк халыкны җыя. Районыбыз шәһәре елдан-ел матурлана, төзекләнә бара. Яшьләр аеруча игътибарда. Халкыбыз эшчән, тырыш. Зәй шәһәре Татар конгрессы каршында кул эшләре күргәзмәләре, үзге күргәзмәләре, балалар бакчаларында, мәктәпләрдә эшләр алып барыла. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, кадерле хезмәттәшләрем. Сезне үзебезнең Балык бистәсе җирлегендә эшләп килүче Ак калфак оешмасы эшләре белән кыскача таныштырып үтәсем килә. Балык бистәсе районында татар хатын-кызларының Ак калфак иҗтимагый оешмасы барлыкка килгәнгә 2 елдан артык вакыт үтеп китте. Ак калфак оешмасы тәкъдиме белән районыбызда бик күп эшләр башкарыла. Иң кызыклы һәм матур чараларның берсе итеп Татар кызы бәйгесен атар идем. Район хатын-кызлар оешмасы, мәгариф һәм мәдәният бүлеге белән берлектә оештырылган бу бәйрәм район күләмендә беренче тапкыр уздырылды. Бу көнне район мәдәният йорты фойесында урнаштырылган күргәзмәгә татар милли киемнәре, бизәкле челтәр тукыган сөлге, чиккән кулъяулыклар, кул эшләнмәләре, комганнар куелган иде. Шунда ук Ак калфак оешмасы әгъзасы Рәмзия Фәттахова калфак чигү буенча мастер-класс үткәрде. Бәйгедә беренче турдагы 15 яшьтән 25 яшькәчә 16 кыз арасыннан финалга үткән 8 кыз катнашты. Татар кызы бәйгесенең җиңүчесе итеп Балык Бистәсе икенче мәктәбенең унберенче сыйныф укучысы Алинә Әхмәтвәлиева игълан ителде. Җиңүчегә махсус бүләк, калфак кидертелде һәм диплом тапшырылды. Татарстан Президенты каршындагы Мәдәниятне үстерү һәм теләктәшлек фонды башкарма директоры Нурия Хашимованың Балык Бистәсендә узган Татар кызы бәйгесенең югары дәрәҗәдә оештырылуын билгеләп үтүен дә әйтми мөмкин түгел. Ә быелгы елның 27 нче февралендә Татар егете бәйгесе уздырдык. Бәйгедә катнашучы районыбызның төрле авылларыннан сайлап алынган ун егетнең барысы да искитмәле итеп әзерләнгәннәр иде. Татар егете бәйгесе җиңүчесе итеп Күгәрчен, Күгәрчен авылыннан Алмаз Шириязданов табылды. Егетләрнең барысына да төрле номинацияләрдә җиңүче дипломнары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Оешмага әгъза булып керергә теләүчеләрнең саны, оешмада эшләп шактый тәҗрибә тупларга өлгергәннәрнең активлыгы арта. Без хатын-кызларын мәнфәгатьләрен кайгыртуны, гаилә, туган телебез, гореф-гадәтләребез, йолаларыбыз сагында торуны үзенә максат итеп куйган эшчәнлегебезне Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Бөтендөнья Ак калфак хатын-кызлар оешмасы күрсәтмәләре нигезендә оештырырга тырышабыз. Ә бу күрсәтмәләрдә күпкырлы таләпләр куела. Төрле конкурслар, иҗади бәйгеләр оештырабыз. Киләсе Сабантуйның бер өлеше итеп, Шәҗәрә бәйрәме үткәрергә әзерләнеп ятабыз. Кул эшләреннән күргәзмәләр, милли киемнәр тегү, калфак эшләү буенча мастер-класслар, бишек җырлары конкурсы катнашучыларда зур кызыксыну уята. Бүген мин сезгә үзешчәнлегебезнең бер тармагы, татар милли ашларын пропагандалауны, аларны дөрес һәм тәмле итеп әзерли белергә өйрәтүне бурыч итеп куйган чараларыбыз хакында сөйләп үтмәкче булам. Сүзебезнең башында гомумән татар милли ашларының дөнья халыклары кухнясындагы тоткан урыны, аларның үзенчәлекләре турында берничә сүз әйтик. Татар халкының милли традицияләргә бай ашлар әзерләү осталыгы бик күптәннән килә. Ул күп гасырларга сузылган табигый, шулай ук этник әйләнә-тирә мохит белән тыгыз бәйләнгән үсеш нәтиҗәсе. Тирәндәге тамырлар исә төркиләр дөньясына, Болгар йортына, Алтын Урдага, Казан ханлыгына барып тоташа. Аларның үзенчәлеге халык тормышының иҗтимагый, икътисадый, табигый шартларына, аның тарихына бәйле. Һәрберебез үзебезнең алдан килгән буынны зурламасак, безне берәү дә зурламаячак. Һәрбер җирлеккә, һәрберебезгә ул ни, үзебезнең алдынгы карашлы, бик тә шундый кешеләребезне, хатын-кызларны күтәрергә кирәк үзебез җирлекләребездә. Һәрберебезгә дә бу кагыла.